Мин бәхетле, шиксез бәхетлемен, яшәгәнем өчен бу җирдә. Туачак һәр яңа таң бүләк, өмет бирә миңа ул көндә. Үтә вакыт, айлар, еллар үтә, күз салам үткән юлларыма. Гомрем нинди матур узган дия, рәхмәтләрне укыйм Аллама. Бәхет бит ул сау, сәламәт булып, яшәр урын, ашар ризыгын. Бәхет ул яратау балаларны, сөелеп сөйгән җаның булып. Үтә вакыт, айлар, еллар үтә, күз салам үткән юлларыма. Гомрем нинди матур узган дия, рәхмәтләрне укыйм Аллама. Үтә вакыт, айлар, еллар үтә, күз салам үткән юлларыма. Гомрем нинди матур узган дия, рәхмәтләрне укыйм Аллама. Рәхмәтләрне